Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Чаллыда 638 ишегалды төзекләндереләчәк. Безнең ишегалды республика күләм проекты старт алды. Хәбәр өчен 50 000 сум. Алкоголь инспекциясына яшерен цехлар турында белдерүчегә шундый бүләк каралган. Чаллыда безнең ишегалды республика программасы старт алды. Шәһәрдәге программа буенча 638 ишегалды капиталь төзекләндереләчәк. Ай ахырына кадәр архитекторлар һәм дизайнерлар үзгәрешләр турында фикер алышу өчен шәһәрдәшләребез белән очрашачак. Шундый очрашуларның берсе 27-нче микрорайонда яшәүчеләр белән булды. Лилия Гатина теманы дәвам итә. 27-нче комплекста яшәүчеләр республика архитекторлары белән очрашуга ишек алдында җыелды. Шәһәрдәшләр парковкалар җитмәү, юллар торышы һәм яктырту мәсьәләләрен исәпкә алуларын сорады. Там надо расширить дорогу, мое предложение, поставить лавочки со спинками. Бабушки сидят, там мамашки сидят и вот все лет просить так вот. Потом свет там надо сделать. Освещение, да? Так хочется благоустроиться во дворах, чтобы дети могли где-то в детских площадках хорошо заниматься. Машины, чтобы у водителей не было претензий, куда поставить машину. 27-нче микрорайонда 15 ишек алды, 2 мәктәп, 2 балалар бакчасы, медицина һәм сәүдә үзәкләре бар. Шәһәрдәшләр безнең ишек алды республика проекты ярдәмендә йорт яны территориясе үзгәрер, аларның үтенечләрен ишетерләр һәм комплекста яшәү тагы да уңайлырак булыр дип өметләнә. Интересно, вчера все это рассказывали, поэтому мы очень ждем этих событий у нас. Постараемся максимум сделать от себя возможное, чтобы эту программу реализовать просто на пятерку. 31 гыйнварга кадәр белгечләр барлык чаллы ишегалларын карап чыгарга тиеш. Җыелган мәгълүмат республика президентына тапшырылачак. Сейчас нужно оценить ту территорию, которая есть. Несмотря на то, что у нас зимний период, мы понимаем, как все это выглядит летом, осенью, весной. Сейчас это будет оценено, отфотографировано, будут взяты все предложения от старших по домам. Будет учитываться мнение управляющей компании. Безнең ишегалды программасы 3 ел дәвамында тормышка ашырылачак. Татарстанда ишегалларын төзекләндерүгә республика бюджетыннан 50 миллиард сум акча бүленәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яшерен хәмер цехлары турында мәгълүмат өчен Татарстанлыларга 50 000 сум түләячәкләр. Гражданнар әлеге акчаны җинаять эше кузгатылганнан соң гына ала алачак. Бу хакта Дәүләт алкоголь инспекциясе коллегиясендә ведомство җитәкчесе Җәүдәт Әхмәтханов сөйләде. Узган ел кайнар линия телефоны буенча белгечләр 85 мөрәҗәгать кабул иткән. Хәбәр ителгән мәгълүматның ярты очрагында яшерен цехлар турында мәгълүмат расланган. Узган елда контроль чаралары ярдәмендә закон бузуның 3160 очрагы теркәлгән. Бу алдагы ел белән чагыштырганда 5%-ка күбрәк. Чаллыда инспекция хезмәткәрләре атнасына берничә тапкыр урынга чыгып рейдлар уздырды, закон бузучыларына җаваплылыкка тартты. Алкоголь инспекциясына мәгълүмати ярдәм күрсәткән өчен шәһәрдәшләр акчалата бүләк тә алды. Республикада легаль булмаган хәмер җитештерү турында мәгълүмат биргән өчен гражданнарны матди бүләкләү системасы быел да дәвам итәчәк. Көн сайын диярлек урамда сугбай этләр, песиләр саны арта. Кайберләре приютларга урнаштырыла. Приют хезмәткәрләре көн сайын кеше ваемсызлыгы һәм хайваннарга карата рәхимсезлек белән очраша. Хайваннарга ярдәм кулы сузучылар ничек эшли, киләсе сюжетта. Верность приюты инде 8 ел эшли. Ул Алабугада урнашкан, әмма этләрнең күбесе Чаллыдан китерелгән ди оешма җитәкчесе. Биредә барлыгы 6 хезмәткәр эшли. Этләр белән кинологлар шөгыльләнә, ветеринар бар. Хайваннарны ашатырга гына түгел, урамда йөртергә дә кирәк. Кайберләре ашыгыч дәвалауны таләп итә торган авыр җәрәхәтләр белән килә. Бүген җылы биналарда 6 инвалид эт яши. Ну, в основном это сбитыши. Дорога, травмы, переломы, черепно-мозговые переломы, кровотечения, рваные раны. Ну, жестокое обращение тоже встречается в последнее время. И огнестрелы бывают. Приютта 150-дән артык эт һәрберсенең үз язмышы. Бу руна ул приютка 2 тапкыр эләккән. Элек хуҗаларының төзелеп килүче йортын саклаган. Төзелеш тәмамланганнан соң этнең кирәге калмаган. Волонтерлар рунаны тәпи капканга эләккән килеш таба. Җәрәхәтләнгән эт бер атна чамасы кышкы суыкта утырган, аягын ампутацияләргә туры килгән. Рунаны приюттан алалар, әмма яңа хуҗаларыннан да уңмый. Почти 2 года она у них прожила, и потом выясняется, что собака, во-первых, ее посадили на цепь у себя дома, не гуляли с ней, то есть ничего абсолютно никак не ухаживали, и когда она им надоела, они ее просто выбросили. И вот эта бедная инвалидка, которая
поверила в людей дважды. Она оказалась снова на улице, она бродяжничала по городу. Руна кешеләрдән курыкмый, хуҗасына тугры дус булырга әзер. Она безумно любит людей, то есть она хочет им нравиться, хочет им служить. Она ласку любит, то есть безумно хочет, чтобы вот ее гладили, любили, ласкали. Она будет ходить хвостиком за человеком. При этом как бы она может охранять. То есть если она, допустим, видит, что опасность какая-то человеку грозит, там, не знаю, она пойдет в защиту. Анжелика Ивашечкина сөйләвенчә, биредәге этләрнең берсе дә диярлек хуҗасыз булмаган. Барысында кайчандыр урамга ташлаганнар. 8 ел эшләү дәверендә Верность приюты 5000-нән артык этне сыендырган. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Татарстан Республикасы прокуроры урынбасары Долгов Марат Шамил улы Шалыда шкуарларына кабул итәчәк. Очрашу 31 январда иртәнге 9-дан көндезге 12-гә кадәр прокуратура бинасында Шамил Усманов урамы 51А адресы буенча узачак. Кабул итүгә алданы 52-92-63 номеры буенча, шулай ук 52-31-82 шәһәр коды 8852 номеры буенча алып барыла. Миниатюрадағы мәшет ауыл ишек алды әсәр геройлары. Шәһәрдәшебез Фауаз Закировның мавыгы үзенчәлекле, ул ағаштан төрле композицияләр, эшләнмәләр һәм сувенирлар ясарга ярата. Аның эшләре шактый күп, шуңа күрә шәһәрдәшебез белем бирү учреждениеләренең берсендә күргәзмә оештырды. Ағаш яки тақта Фауаз Закиров кулына эләксә, шын сәнгать әсәренә әверелә. Шәһәрдәшебез гади булмаган сувенирлар ясый. Мәчет, авыл ишегаллары, әкият персонажлары барысы да шын кемек, әмма размерлары гына кечкенә. Дисәләгән еллар эчендә останың 400-дән артык иҗат җимеше тупланган. Моны 2 айда ясап бетердем. Декабрьдә башлаган идем, январьда бетте. Монда нинди материал, шул ниләр инде? Юка ағашы. Аннан менә шпон, нинеке, имен шпоны. Аннан бүтән нәрсә кирәк түгел, фанерасына калганнары ул кирәк. Башта менә ул нине башладык, манараны. Әкрен-әкрен ясап. Ансы барышыкка шәйбәт кенә соң, асын менәләрендә зданиесен, бинасын ясадым. Хәзерге вакытта Фауаз Закиров шәһәрнең 2-нче гимназиясендә балта остасы булып эшли. Ул укучыларга агачка мәхәббәт тәрбияләргә тырыша. Мәктәп аның эшләреннән күргәзмәләр оештыра, хәвәскәр оста мастер-класслар да үткәрә. Ул балта остасы гына түгел, шушы мәктәпкә үзенең авыл күңел җылысын алып килгән кеше. Шәһәр мөхитендә тәрбияләнгән балаларга гади авыл тормышы, андагы эш кораллары, элекке чордагы техникалар бик кызыклы. Шуңа өстә Фауаз абый бик киң күңелле, мәрхәмәтле һәм яшьләргә һәр даим ярдәм итеп тора торган кеше. Фауаз Закировның махсус белеме дә, остаханәсе дә юк. Буш вакытларында өйдә эшли. Инструментлары гади пычкы, балта һәм җилем. Оста үз эшләрен сатмый, әмма туганнарына һәм якыннарына бик теләп бүләк итә. Фауаз Закиров балалары һәм оныклары үзе башлаган эшне дәвам итәр дип өметләнә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишарәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Челнинский кирпичный завод в связи с расширением производства приглашает на работу операторов пульта управления, слесарей-ремонтников, съемщиков-укладчиков, контролеров, шихтовщиков, стропольщиков.